Кайтар кояшны, кайтар айларны. Туктат җилләрдәй вакыт дустыңны. Юк, кайтармас ул үткән юлларны. Юк, кайтармас ул узган елларны. Безнең киләчәгебез һәм менә әле генә без берничә проект гынадык. Зур кызык әйберләр уйлап табасыз. Киләчәктә дә шундый алга омтылырга, яңалык кертергә, Татарстанны алга җибәрергә, шундый уйлар белән киләчәктә дә яшарга насыйп булсын. Вакыт бар син алда, изге юлларда, тик изге юлларда. Тик изге юлларда.